Сәлем дуслар, біз сіздің білен бүгін қабат лайфхаклар текшірәбіз. Хамының білен меңа бүгін Сәйдә ердем итәчәк. Я Сәйдә, син әзерме? Сәлем дуслар, сәлем Әнвәр. Әйе, мин әзер. Қаралы, син бірді қорықмайсыңмы? Біздің бит бүгін башқа сыймаслык лайфхаклар була. Юк, мин әзер. Алайса башлыйбыз. Башлыйбыз. Так, монда кеше йомырканы ала. Булгаткыч белән. Моның өчен безгә бер тәлинкә кирәк була. Су белән. Так, алабыз аны. Һәм йомыркалар. Берне ал, икенчесен дә ал. Так, бер йомырканы салабыз, икенче йомырканы салабыз. Дуслар, су кайнар булганда безгә йомыркаларны алу бик авыр. Һәм бу лайфхак безгә бик ярдәм итәргә тиеш. Әйдә, эшләп карале. О, Вау! беренчесе булды. Без аны алабыз. Һәм куябыз. Һәм икенчесен дә алып карыйк әле. Опа. Кызык. Димәк, беренче лайфхак безнең дөрес булып чыкты. Икенчесенә күчәбез. Так, бу шырпы уртасына су сала. Һәм ул йолдызга әйләнә. Миңа калса бу лайфхак эшләми. Әйдә башта тикшереп карыйк. Моның өчен безгә 9 шырпы кирәк була. Менә ул. Менә безнең шырпылар һәм бер шприц. Менә тагын. Ансы кирәк түгел. Бер авызда җитә. Һәм су. Ярар, башта әйдә тизик шырпыларны. Әйдә, нәләрен сынау. Так. Әйдә, кем тизрәк җыеп бетә. Әйдә. Киттек. 8 манда. 9. 9. Менә каранчы эшләнгән анда. Игътибарлы бул, аларның бөтенесе дә тышкы якка карамый кара Мин җирләре. булдым. Менә каранчы ганда син дөрес эшләмәгәнсең бит. А. Бер ягы тышка карап тора тиеш, бер ягы ишкә. Ара. Менә мин әзер. Мин дә. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Минем 8 бит. Эй, инде кыйык йолдыз килеп чыккан син. Эй, Инде ярар инде. мотор айтышыбыз. Вот, менә хәзер йолдызга да шуган. Әйдә тикшерик. Хәзер без беренче лайфхакта булган тәлинкәне алабыз һәм 2 шприц. Шприцлар инәсез дуслар, курыкмагыз. Так, суны алабыз. Әйдә, мин сине көтәм. Һәм уртасына су салабыз. Әйдә башта син, аннары мин. Яхшы. Хәзер. Хоп, Так. бер нәрсә дә эшләми. Син дөрес ясамыйсыңдыр. Синеке бит килеп чыга, күрәмәйме? Әйдә тагын су салабыз. Так, бәлки аларның Больше. үзрәк формасын үзгәртергә кирәктер. Мин уйлаганча, бу лайфхак эшләми. Килешәм. Әйдә, шырпыларны кире коробкасына тыгып куйык. Әйдә. Савытына. Монда су хәзер. Ярар. Куркыныч түгел. Соңгысы безнең картинкалардан гына тора. Шоколад Мин белән. аны күрдем. Син шоколад ашарга яратасыңмы? Бик. Менә шуңа күрә мен шар дип уйладым сиңа да. Всё, рәхмәт. Ачабыз башта. Нинди тәмле шоколад. Дуслар, әлеге лайфхак шундый. Без шоколадны төрлечә, бер төрле кисеп, аннан бер плиткасын алып була диләр. Һәм беркем дә бер нәрсәне сизмәскә тиеш. Пычак менә тегендә. О. Матур пычак. Әйдә, Әнвәр. Башта син, аннары мин. Синеке килеп чыкмаса, минем килеп чыгар. Ярар, хәзер. Так, икенче. Так, моның башыннан. Әнвәр, тукта. Әйдә, кагаз өстендә кисәбез. Я без бит татарлар җибәргәнмен. Так. Хәзер канагатмы син? Әйе. Так. Менә астан икенче плитканың башыннан
Шул бер астан сул яктагы беренче плитканың башына кадәр. Шу ике точканы тоташтырабыз да. Һәм кисәбез. Тегмәсе булды. Һәм менә болай кисәбез. Так, масын безгә кирәк тә түгел. Беренче тапкыр бу лайфхакны тикшерәм. Күргән бар инде бик күп тапкыр. Хәзер нәрсә эшләргә? Һәм менә кис. Кайдан? Менә кой. Белгәндер. Бай киссәң бит бер нәрсә дә үзгәрми. Тукта. Менә шулай булыр тиеш түгелме? Корали килеп чыкты бит бу. Чыкты микән соң? Кара әле. Так, менә безнең менә иң башында менә шундый шоколад. Бу Тетрис уенына охшаган. Ләкин мин бер нәрсә дә аңламый, кайсысыннан тагын кисергә кирәк. Мин үзем белмим бит. Бәлки менә байтып эшләсәк. Ике лишний була. Һәм Миңа бирмәде да шоколадны. Корали менә. үзеңнекен аша. Әйдә бир миңа. Әлеге лайфхак килеп тә чыкты кебек, ләкин тигез түгел икән күренә. Һәм миңа калса бераз кечерәйде. Синеке бөтенләй дә дөрес килеп чыкмады Сәйдә. Әйе. Ләкин мин шоколадны күбрәк ашыйм. Нишләп? Мин дә ашыгам. Әлеге лайфхак эшләми дисәк тә була. Шуңа күрә башыгызны катырмагыз, алыгыз да рәхәтләнеп ашагыз. Тагын берәр нинди тәмле лайфхаклар буламы? Син һаман ашыйсың киләмени? Әйе. Менә икенче елы миңа кунакка килсәң, мин сиңа тагын ниндидер берәр тәмле берле лайфхак әзерләрмен. Дуслар, бүгенгә безнең тапшыруыбыз тәмам. Хуш-хуш!